Менә шушы урында шак кына фаҗига булмый кала да инде. Узып барышлый бер ир битум җыелган урынга килеп төшә. Үзе генә чыга алмый һәм төнне шушында уздыра. Иртән аны узып баручы бер ир күреп ала һәм куткаручыларны чакыра. Бу хәлләрне ул телефонына да төшерә. Я думаю, что он шутит, орёт, кричит что-то. Полчетвертого на базу приехал, газель. Мин иртәнге 4-нче яртыда базага килдем. Минем газель бар, карбызлар ташыйм. Бер ят тавыш ишеттем. Кемдер коткарыгыз дип кычкыра. Барып карасам, бер ир битум чокырыннан чыга алмый ята. Шунда ук 112 хезмәтен чакырдым. Тагын бер ярты сәгать узган булса, ни буласын уйларга да куркыныч. Ул көчкә сулы иде. Бу чокырга бер эттә төшкән. Исән ята иде әле. Әлеге урында бик сасы, көчкә сулыйсың. Куткаручылар битум чокырына батучыны бау һәм ыргаклы тимер таяк ярдәмендә тартып чыгара. Табиблар аны тикшергән, сәламәтлегенә җитди зыян килмәгән диләр. Бу ир әйткәнчә, ул эштән кайтышлы юлны кыскартмакчы була. Сукмактан барганда таеп егыла һәм битумлы чокырга төшә. Бүген без аның белән элемтәгә чыкмакчы булдык, әмма бу кеше өендә булмады. Бу күпләп сату базасы территориясе, кеше еш йөри торган урын түгел. Ничек итеп яшелчә саклый торган складлар районында битум күлләвеге барлыкка килгән. Первый случай, там собаки, кошки проваливаются. Бу беренче чирак кына түгел инде. Анда этләр, мәчләр дә батты. Әлеге ир-ат нишләп йөргәндер? Юл юк бит анда. Куркыныч чокыр инде күптән бар ди бөгелмә халыкка. Совет чорында биредә битум саклый торган склад була. Аннан оешма таркала, тик битум чокырларын тиешенчә юк итмиләр. Битум оказался еще... Совет чорыннан калган битум ул. Элек шунда битум саклыйлар иде. Аның белән түбәләрне яптылар. Шуннан калгандыр инде. Хәзер җир асты сулары күтәрелгән саен битум да өскә калка. Әйе, моннан ярак түгел нефть базасында битум склады бар иде, тик үземнең ул урынга барганым юк. Бүген экологлар бу чокырдагы сыйыклыктан анализ үрнәге алды. Аның кеше сәламәтлеге өчен куркынычмы, юкмы икәнен ачыклау өчен. Шулай ук чокырның тирәнлеген үлчәделәр. Ул ярты метрга җитә. Нам поступил сигнал о том, Бу җирләрнең хуҗасын ачыклау өчен Росреестрга мөрәҗәгать юлладык. Бүген лаборатория хезмәткәрләре бу матдәнең куркынычмы, юкмы икәнлеген, гомумән аның нәрсә булуын ачыклар өчен анализ алды. Иминлек таләпләре үтәлеше өчен бу җирнең хуҗасы җаваплы дип белгечләр. Гадәттән тыш хәл килеп чыккан урынга бүген прокуратура хезмәткәрләре дә килде. в настоящее время проводится проверка откуда. Хәзер тикшерү эшләре бара, туфрак анализы да алынды. Әлеге матдә каян килеп чыккан, шуны ачыкларга кирәк. Бәлки ул башка урыннан агып килгәндер. Әлеге җирләрнең хуҗасы кем икәнен дә белергә кирәк. Аннан соң гына нәтиҗә ясап, тиешле чаралар күреп булачак. Прокуратура хезмәткәрләре экологлар белән бергә бүген әлеге базаны һәм аның әйләнә тирәсен карап чыкты. Элеккеге сәнәгать зонасы мәйданнарында да булдылар. 2013 елда монда битум чокыры барлыкка килгән. Ул вакытта әлеге җирнең муниципалитетка караганлыгы ачыклана. Бу территорияны чистартырга кушыла. 10 ел узгач, бу урында кабат битум чокыры барлыкка килгән. Ранее также было выявлено Монда электә битум җыелып яткан вакытлар бар иде. Тик ул чакта җирнең хуҗаларын табып, хилафатларны бетергәннәр иде. Хәзер исә проблема тагын кабатлана. Бу җирләрнең кемнеке икәнлеген ачыклагач, су таша аларга бу мәйданнарны битумнан чистартырга һәм туфракны тулысынча яңартырга кушылачак. Әлегә битум чокыры тирәсен махсус тасма белән әйләндереп алганнар. Бөгелмәдән Филүзә Хәмидуллина, Рәкъ Хәбибуллин, Яңа Гасыр каналы.